Муса Жәлил исемендәге Татар дәүләт академия опера һәм балет театрында «Наш дом Татарстан» Татарстан безнең йортыбыз республика этно-мәдәни фестиваленең гала концерты узды. Йомгаклау концертында 43 иҗат коллективы аерым башкаручылар осталыкларын күрсәтте. Тулырак киләсе репортажда. Татар, рус, чуаш, мари, мордва, украин, удмурт, башка халыкларның милли киемнәреннән зал нурланып, балкып, төрле телләрдә яңгыраган аһәңле җыр-моңнардан яңгырап торды. Татарстанда яшәүче төрле халыкларның гаҗәеп бай милли музыкаль мирасы. Питрәштән Силәне ансамбле үзенчәлекле мәдәниятле төрле халыкларны берләштерүнең күркәм мисалы. Опера һәм балет театры сәхнәсендә Татарстан безнең йортыбыз этно-мәдәни фестивале мәйданчыгында республика халыклары вәкилләре, чуашлар, башкортлар, удмуртлар, марилар, украиннар, һәр халыкның үз тарихы, үз традицияләре, аларны уртак йорт Татарстан берләштерә. Мы любим свой народ, мы любим свою как республику. Живем в согласии, в дружбе со всеми народами. Это наш общий дом. Фестивальдә катнашучыларны республика президенты Рөстәм Миңнеханов котлады. Бәйрәм концертында ул республика халыклары дуслыгын ныгытуга зур өлеш керткән җәмәгать, мәдәни һәм фән эшлекләрен бүләкләде. Сила нашего многонационального народа в его самодостаточности. Это союз равных народов, каждый из которых имеет свое богатое историко-культурное наследие. Совместно пройдя долгий путь, мы знаем, как важно уважать друг друга и о том, что каждый народ – это целый мир. Фәнис Мөхәммәтов, Мурад Метшин, Сергей Павлохин, Татарстан яңалыклары.